Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Хәзер сез шәһәргә карамыйсыз, Кама бистәсендә яшәүчеләрне маршрут шилтереннән айырганнар ни өчен? Син тикшерендеңме? Поликлиникларның медицина хезмәткәрләре диспансеризация узарга чакыра. Җәмәгать транспортыннан азат ителгәннәр. Тукай районының Кама бистәсендә яшәүчеләр безнең кайнар элемтәгә шундый шикаят белән мөрәҗәгать иттеләр. Элек алар 15-20 минут интервал белән хәрәкәт иткән беренче санлы автобуста йөргәннәр. Шәһәрдә маршрут шилтәре үзгәргәннән соң җәмәгать транспорты тулы 2 тукталышына кадәр генә алып барам дип зарлана халык. Хәзер юл буйлап җәяү барырга туры килә. Тулырак калдагы материалда. Максим Фаткулин Кама бистәсендә яши, АГС бистәсендәге 12-нче мәктәптә укый. Шәһәргә эләгү өчен башта трасса буйлап тулы 2 тукталышына кадәр җәяү барырга туры килә. Дәресләрдән соң малайның секциясе бар, шуңа күрә ул өенә тәүлекнең караңгы вакытында гына кайта. Тренировки заканчиваются в 17:30. Идти далеко и страшно, темно, потому что тут машины ездят, нет тротуара. Я один раз шел, упал, у меня рука болела потом сильно. Вот. Иногда автобусы даже сами уезжают без меня. Балаларны Бәткә авылына мәктәпкә күчергә тәкъдим иткәннәр, ләкин мондый вариант шулай ук туры килми ди җирле халык. Чөнки күп кенә мәктәп укучыларының шалда секцияләре һәм түгәрәкләре бар. Менә безнең проблема ябышты 1 январдан. 1 январга хәтле безнең бирле маршруты йөрийде да рынка Кама. 1 январдан туктаттылар. Хәзер икеле йөри безгә тулы двага үскә менергә кирәк. Безнең ни җәяү йөрерлек юлыбыз юк. Дальше тегеннән дальшерак вообще чистартылмый да юл. Альтернатива сыйфатында халыкка нефть базасы бистәсеннән автостанция тукталышына кадәр маршрут тәкъдим иттеләр. Ләкин автобус расписаниесе аларга туры килми. Көнгә нибары 4 рейс. Беренчесе 8 сәгать 15 минутта, соңгысы 17 сәгать 15 минутта. Барысында шәхси транспорты юк, көн саен йөргә туры килә. Халыкның ачуы килә. Көтәргә автобусларны зак булырга тиеш. Җәяү барырга әйбәт түгел. Монда машиналар нитәләр. Яшьләрдә менә укучылар бара. Аларга ничек нитәргә кирәк? 500 метр араны без бит бушка йөрмибез инде. Акча түлибез. Нигә алар монда килергә каршы киләләр? Гомер буена бер кашан да әйтмәделәр без Шаллага не относимся дип. Хәзер әйтәләр, сез Шаллага не относитесь, Тукай районы, пусть решайте сами. Бөтен кеше эшкә дә, укырга да, бөтен аптекага да, магазинга да бөтен без шәһәргә йөрибез. Коллектив гаризага 100дән артык кеше кул куйган. Бистәдә яшәүчеләрнең мөрәҗәгатенә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе дә җавап бирде. Что касается поселка Кама, это населенный пункт муниципального образования Тукаевского района. Соответственно, это является межмуниципальным маршрутом. Фәрит Салахов шулай ук аңлатканча, язгы җәйге чорда тротуар төзекләндереләчәк. Аның буенча Кама бистәсе халкы тулы 2 тукталышына кадәр барып җитә алачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шолда юл йөрү билетларының 3 түрі барлыкка киләчәк. Аларның бәясе инде расланган. Алар бу елның 1 февральнан эшли башлаячак. Мэриядә шәһәрнең маршрут шилтәрендәге үзгәрешләргә багышланган матбугат конференциясе узды. Шуларның шикаятларын анализлаушы дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, пассажирлар социаль шилтәрләрдә масса күләм мәгълүмат чараларында QR-кодлар ярдәмендә мөрәҗәгатьләр калдыра ала. Шәһәрдә 3 юл йөрү билеты кертеләчәк. Автобус һәм трамвай лимитсыз билет пассажирларга 2400 сумга төшәчәк. Трамвайга гына 1600 сумга. Алар 30 көн гамәлдә булачак. Тагын 1 юл йөрү билеты айның 1 көненнән соңгы көненә кадәр җәмәгать транспортында 50 тапкыр йөрүне күздә тота. Вопрос касаемо проездных сейчас в активной работе. Мы ранее уже озвучили предварительные стоимости наших проездных, предварительные тарифные планы, которые планируется внедрять в нашем городе. И по поручению мэра города Набережной Челны Наиля Гамбарча Магдиева, с учетом мнения жителей, с учетом той высокой стоимости, которая была разучена ранее, мы проработали
стоимость проездных. Матбугат конференциясында 10 гыйнварда яңартылган автобус маршрутлары хәрәкәте схемаларын искә төшерделәр. Шулай ук шәһәр халкының мөрәҗәгатьләренә җавап бирделәр. Мәсәлән, шулар 4 һәм 6 маршрутларда җәмәгать транспорты санын арттыруны сорыйлар. Бу юнәлештә эш алып барыла инде дип аңлатты Фәрит Салахов. Бу хәрәкәт интервалын кыскартырга мөмкинлек бирәчәк. Тагын бер сорау җәмәгать транспорты эшләү вакытына кагыла. Автобусы ездят по контракту с 5 утра до 23:00. Последний автобус свою смену дежурства в 22:00 выезжает с Шамиля Усманова и с конечки Сидоровка. Едут навстречу друг другу, и в 23:00 они уже заканчивают на следующей конечке свой маршрут и возвращаются на базу. Маршрут шилтәре өстендә эш дәвам итә. Әлегә шаулардан мөрәҗәгатьләр кабул ителә. Исегезгә төшерәбез, йомгаклау варианты 2025 елның 1 кварталында формалаштырылачак. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Йоршауда быел 118 күп фатирлы торак йортка капиталь ремонт ясалачак. Исемлектә түбәне йорт эчендәге электр белән тәэмин итү инженерлык системаларын, подвал бүлмәләрен, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү инженерлык системаларын ремонтлау, фасадны яңарту, лифтларны алмаштыру һәм башка эшләр керә. Капиталь ремонт узачак йортлар исемлеген сез үз экраннарыгызда күрәсез. Тикшерелдеңме? Тикшерелдем. Сүз диспансерлаштыру турында бара. Шалда поликлиника хезмәткәрләре үз пациентларын медицина тикшерүе узарга, сәламәтлекләрен тикшерергә чакыра. Авыруны иртә стадияда ачыклау тулысынча сауыгу мөмкинлеге бирә. Ә шәһәр медицина учреждениеләренең берсендә хәтта гадәти булмаган акция уйлап тапканнар. Нинди бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. Бүген Әхәт Валиянов сугыш ветераннары госпитале поликлиникасына килде, ләкин бирегә ул авырган өчен түгел, киресенчә үз сәламәтлеген тикшерү өчен килгән. Олы яшьтә булуына карамастан ул машина йөртә, ә аңа 91 яшь. Ел саен диспансеризация уза. Тормыш алып барырга була. Беләсең, кайсы җирең авырта, кайсы җирең авыртмый. Шуңа күрә исән булсаң, тем более йөгереп йөрисең. Сугыш ветераннары поликлиникасында 17 000 пациент диспансеризация узарга тиеш. Медицина тикшерүе эш көннәрендә генә түгел, ял көннәрендә дә үткәрелә. Диспансерлаштыру 2 этапта үткәрелә. Беренчесендә пациент анкета уза, кануны гомуми анализын тапшыра, офтальмологта тикшерелә, ЭКГ, флюорография һәм башка бик күп нәрсәләрне уза. Үткән 24 елны безнең диспансеризация 12 000 кеше үтте. Аларның 5700 кешесе икенче этапка җибәрелде, хроник авырулар белән. Шушы 5700 кешеләр арасында 18 кешенең рак заболеваниялары табылды. Вакытында табылып, аларның вакытында дәвалаулап, алар хәзер ремиссиядә. Сугыш ветераннары өчен госпитальдә диспансеризация узачак пациентлар арасында конкурс оештырга булганнар. Аларның бүләкләр оту мөмкинлеге бар. Шул рәвешле медицина хезмәткәрләре шауларның үз сәламәтлекләренә җаваплырак каравын тели. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.